Kızılı, sarısı, ağı, hatta yeşili de var. Şeşek kibitlerindeki motorluktan күзләр камаша. Bu günlerde mında tüp satıp alışılar iratlar. Ulusu da, kişisi de kadirli kişilerin suyundirirge aşığa. Қатынға, қызға, аннары коллектив, мы тоже құтыладым енді, анда тоже қатын қызлар, медиклар, анда тюльпандар бик матур бәйрем, көркем бәйрем. Хатынымны, әниемне, қызым да бар, қызымға да әле алырга керек. Үземә дә рәхәт, чәчәкләрне биргәндә. Шешек шоукымы узган ялларда ук башланды ди сатучылар. Алдан заказ биреп куючылар шактый булган. Интернет заманы үзен сиздерә. Шешекләрне онлайн гына китертүчеләр дә күп. 8 мартны ләләләр көне дип татап булыр иде. Күпчелек иратлар бәйрәм уңаеннан үзләренең яратканнарына нәкъ менә шушы чәчәкләрне бирә. Икенче урында розалар, аннан соң менә шундый җыелма бәйләмнәрне дә еш сайлыйлар. Соңгы елларда аларның менә шундый зурлары аеруча популяр. Чәчәкләр сайлаганда белгечләр берничә кагыйдәне истә тотарга кирәк ди. В основном, по возрасту, это первый критерий. Чәчәкләрне гүзәл затның яшенә карап сайларга кирәк, кызларга тынычрак, ханымнарга якты төсләр килешә. Букетның зурлыгы аның бәясенә бәйле, гадәттә иң зур чәчәк бәйләмнәрен әниләргә алалар. Но маме всегда берут побольше. Хәләл җифетем хатын ярата пионовидныйларны. Шулай ук розалар булсынмы, тюльпаннар булсынмы, хатынның әнисенә инде розаларны алдык ярата дип. Кызга, кызыма инде алдык. То шундый кичкенә генә тюльпаннар. Вы знаете, в этом году лилии. Почему лилия? Хочется, чтобы был приятный запах и чуть подольше стояли. Для жены покупаю, вот 43-й год уже, мимоза. Самые любимые цветы. От меня ждет только мимоза. Күпчелек чәчәкләр безгә Голландия һәм Эквадордан кайтартыла. Киштәләрдә үзебездә үстерелгәннәре дә бар. Логистик мәсьәләләренә бәйле рәвештә быел бәяләр арткан. Әзер чәчәк бәйләмнәре 1000 ярымнан башлана, ләләләр 120 сумнан. Базарларда бәяләр бераз гына очсызрак, әмма бүген сатулашып торыр көн түгел ди иратлар. Мужчины улыбаются и шутят, и нас поздравляют. Ну, в общем, у людей настроение хорошее. Менә шундый ул төсле һәм гүзәл бәйрәм. Чәчәкләр бер атнада сулса да, күрсәтелгән игътибар ел буе истә калачак. Яратам дип әйтмәсәң дә беләм, сөю билгеләр бит ала, сөю билгеләр бит ала. 8 март зур бәйрәм бит инде, хатын кызлар, biz аларсыз яши алмыйбыз. Исән булсыннар, гомерлеккә матур булсыннар, барыбыз да яратык. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.